Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Республика хуҗалыкларында шәшү техникасы агрегатларын көйләүгә кирештеләр. Буа районыннан безнең репортаж. Мәдәният республика программасы гамәлдә Мамадыш районында чираттагы мәдәният йорты бинасы төзекләндерелә. Традициялар балкышы Түбән Камада төрле милләтләрнең иң уңган, иң булган кызлары арасында бәйге узды. Казанда эшсезләр саны 2 тапкырга кимегән. Март башында республика башкаласында 14 мең эшсез кеше исәпләнә. Узган елның октябрендә 32 мең эшсез теркәлгән булган. Казанда эшсезлекнең иң югары дәрәҗәсе көзгә туры килде. Монда кискен үсеш коронавирус пандемиясе сәбәпле чикләүләргә бәйле иде. Ул чакта күп кенә эш бирүчеләр, хезмәткәрләр санын киметергә мәҗбүр булды. Аларның күбесе мәгариф, сәүдә, җитештерү, транспорт, кунакханә, ресторан бизнес өлкәләрендә эшкә урнаштырылган инде. Республикада урманнарны янгыннан саклау чараларын күрүгә кирештеләр. Авыл җирлекләре башлыклары урманнарны арендага алучылар белән очрашулар уза. Республиканың дәүләт урман инспекторлары янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозган өчен җаваплылык урман янындагы территорияларны кыры үлән үсемлекләреннән, чүп-чардан, агач калдыкларыннан айырып чыгару кирәклеге турында искәртә. Урман хуҗалыгы министрлыгы мәгълүматларына караганда, республикада урман фондына караган җир кишерлекләре милекчеләренә һәм җирләрдән файдаланучыларга 931 кисәтү ясалган. Татарстанда янгын куркынычсызлыгы сезоны апрель урталарында башланыр дип көтелә. 13 миллион сумлык эшләр. Мамадыш районында мәдәният йорты бинасы төзекләндерелә. Районның Шәтче авылындагы объектны республика программасы ярдәме белән яңарталар. Ремонт барышы турында алдагы язмада. Илдар Гарифуллин җитәкчелегендәге бригада эшне түбәдән башлаган. Биредә шифер, аның астындагы рубероид һәм абрешетка такталары сүтелә. 1980 елда кулланылышка тапшырылган бина иң элек төз түбәле итеп эшләнгән була. Моннан 15 ел чамасы элек аны 2 кыеклы итеп үзгәртәләр. Төзүчеләр әйтүенчә, кайшылыкларның сыйфаты канәгатьләнерлек түгел. Хәзер аларны ныгытып чыгу зарур. Түбәсе начар ябылган иде. Практикада беренче тапкыр очратам. Хәзер тигезләп яхшы итеп ябабыз. Татарстан Республикасының мәдәният учреждениялары төзү һәм аларга капиталь ремонт программасы кысаларында башкарылучы бу эшләргә бюджеттан 13 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Әлеге суммага түбәне профнастил белән ябачаклар, бинаның тышкы ягы җылтылачак һәм керама гранит плита белән төрләчәк. Эчке өлештә өстәмә бүлмәләр ясау, барлык коммуникацияларны, ишек тәрәзәләрне, электр үткәргечләрне алыштыру каралган. Сәхнә дә яңартылачак, элеккеге кино бүлмәсе урынында балкон ясарга ниятлиләр. Мы очень долго ждали этого. Без бу ремонтны озак көттек. 40 елдан артык җитәкче булып эшлим. Биредә район күләмендәге чаралар уза. Халык өчен тырышабыз. Шуңа күрә мәдәният йортының бинасы да яхшы булырга тиеш. Клуб бинасында шулай ук авыл җирлеге идарәсе һәм китапханә дә урнашкан. Ремонт чорында бу 2 коллектив мәктәпкә күчеп торачак. Мәдәни чаралар күрше авыл клубларында яки ачык һавада үтәр дип көтелә. Шәтче авылында яңартылган мәдәният йорты ачылышы август айы азагына билгеләнгән. Чулпан Әмири, Илнур Юнусов, Алмаз Камалеев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Камал театры халкыбызның иң яраткан артисты Нәҗибәсез калды. Россияның һәм Татарстанның халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Нәҗибә Ихсановны соңгы юлга озаттылар. Мәрхүмә белән хушлашу Камал театры алдындагы мәйданда узды. Нәҗибә ханымның туганнарының тирән кайгысын уртаклашырга хезмәттәшләре, дуслары, шәкертләре җыелды. Озату мәрәсемен Татарстан Республикасының мәдәният министры Ирада Әюпова алып барды. Нәҗибә ханымның табигать биргән, Ходай Тәгалә биргән талантыннан тыш аның искиткеч тырыш икәнен әйтәсем килә. Менә тырыш, моны мин кабатлап әйтәм. Үҗәт дәрәҗәсендәге тырыш, кичкенә роль бирәләрме? Олы роль, төп рольме? Ул аның өчен әһәмиятле түгел. Ул бөтен җанын, тәнен биреп менә шул рольгә кереп бетә, аңа бүтән нәрсә юк тормышта. Нәҗибә үзенең эшен эшләп китте ул.
Нәҗибә Ихсанова булып дан алып, аны халык бик яратты. Нәҗибә шундый күп планлы артист иде, аны бер амплуада гына әйтеп булмый, ул героин уйнап башлады. Лирик героин, шәп героиндар уйнап, һәм характерлы рольләрдә дә ул җәйлеп, рәхәтләнеп, үзеннән чыгып, менә безнең олы артистлар бар иде, саллы элекке. Ул безнең шул өлкән, без яраткан, без табынган артистлар рәтендәге артист иде. Аның кебек уйнаучы юк. Ул алыштыргысыз. Ул аңарда халыкчанлык көчле. Һәм шул ук вакытта миллилек, милли рух көчле аңарда. И уйнау сәләте әлбәттә. Мин гел аңа сыклана идем сәхнәдә. Безнең театрда, минемчә, һәрберсе аерым шәхес, Нәҗибә Пашуларның рәтендә. Әлбәттә, Нәҗибә апаның булмауы нык сизелә. Чөнки аның үзенең тамашачыга бик якын булган образлары. Бәлки ул Джульетталарны, Лариса Гудаловаларны уйнамагандыр, классикларны, ләкин ул шул хәтле безнең тамашачыга якын кеше иде. Аның иҗат иткән образлары ул бүгенге көнгә хәтле бөтен безнең исебездә, күз алдыбызда. Әлбәттә, бу югалту бик җитди югалту безнең өчен. Яңа оркестр, яңа мәйсәре. Татар театрының символына әверелгән зәңгәршәл спектакле кабат үзгәрешләр кичерә. Әлеге спектакльгә карата тамашачыларның кызыксынуы кимемей, 1926 елда иҗат ителгән зәңгәршәлнең популярлыгы үсә. Яңа баш дирижер Данияр Соколов җитәкчелегендәге яңартылган оркестр һәм төп геройлар Мәйсәрә белән Булатны уйнаучы Рәйхан Габдуллина һәм Ришат Әхмәдуллин уйный. Спектакльне Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев куйды. Драматург Кәрим Тинчуринның зәңгәршәле татар театрының символы булып санала. Яңалыксыз булмый, минемчә, театрда, сәнгатьтә гомумән. Шуңа күрә әлбәттә зәңгәршәл аерым урын алып тора. Галискар Камал театрының сәхнәсендә яңартылган состав белән оркестр уйнаячак. Шуңа күрә бу минемчә зәңгәршәлгә инде яңа җан керәчәк. Бүген шул вакытта бүген Мәйсәрә ролендә әле 4-нче курс шәкерте, ул Габдуллина Райхан, Мәйсәрә ролендә 1-нче мәртәбә сәхнәгә чыгачак. Шуңа күрә без бүген премьера, ул гомумән бәйрәм театр өчен, тамашачылар өчен дә. Шуңа күрә яңалыксыз сәнгатьтә гомумән минемчә яшәп булмый. Түбән Камада төрле милләтләрнең иң уңган, иң булган кызлары арасында бәйге узды. 8 кыз үз милләтләре белән таныштырдылар. Катнашучылар һәм тамашачылар арасында рус, татар, башкорт, әрмән, чуаш, удмурт милләт вәкилләре бар иде. Кызларның барысы да үз милләтләренең үзенчәлекле гореф-гадәтләрен, йолаларын чагылдырган чыгышлар әзерләгән. Тулырак хәбәрчебез Рушания Сибатова репортажында. Язмышымды алдап маташтым. Сәхнәдә башкорт кызы Корлыгаш Киреева. Туташ 90-нчы балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Түбән Камада 4 ел яши. Туган теленә мәхәббәте һәм хөрмәте көчле. Моны ул милләт кызы бәйгесендә дә дәлилләде. Минем ата-әсәем дә башкорт булгас, мен бит инде быгатиклем Башкортстанда яшәнем, башкортса белем алдым бит инде һәм бу башкортларны беләм бит инде, үз телем бит инде. Бу конкурста ишеткәс тә инде мин катнашам дип әйттем. Леди национальность бәйгесе Түбән Каманың халыклар дуслыгы йортында уза. Шәр күләм конкурста 8 кыз катнаша. Араларында рус, татар, башкорт, әрмән, чуаш, удмурт милләте вәкилләре. Миңа 17 яшь, мин 31-нче мәктәптән килдем. Бүген мин татар халкының милләтен күрсәтәм. Мин инде әзерләнеп килдем. Шигырь дә сөйләп күрсәтәм. Мин хәзер сәхнәгә чыккач, инем дә күрә, бабаем да күрә, әбием дә күрә, дуслар да күрә. Бәйгенең максаты төрле милләт вәкилләре арасында дуслыкны ныгыту, талантлы яшьләрне үстерү. Жюри әгъзалары кызларның чыгышын номинацияләп бәяли. Әмма җиңүче исеменнән 12-нче гимназиядән Лилия Ишмуратова лаек дип табыла.
Рошния Сибатова, Рафаэль Рақипов, яңалыклар. Район хуҗалыкларында язгы кыр эшләренә әзерлек башланды. Әйтик, Буада авыл хуҗалыгы предприятиеләре шәшүгә чыгачак техниканы агрегатлауга кирештеләр. Авангард хуҗалыгында бу эшне инде башладылар. Язгы кыр эшләренә әзерлек турында Буадагы хәбәрчебез Алсу Сәмигуллина язмасында. Биредә айрым ремонтланган детальләрне чәчкечләргә, культиваторларга һәм башка авыл хуҗалыгы техникасына комплектлыйлар. Илгиз Сыңгатов культиватор ремонтлый. Язын бу агрегат кырга чыгачак. Хәзерге вакытта культиватор компакторлары ремонт шөгыльләнәбез. Аларның лапаларын, иләрен, тәгәрмәчләрен ауыстырабыз. Сварка эшләре белән шөгыльләнәбез. Тәҗрибәле механизатор Алексей Никитин да калышмый. Авангард хуҗалыгында ул инде 8нче ел эшли. Техниканы агрегатлау җаваплы эш дип сөйли. Әгәр эш дөрес башкарылмаса, кырга чыкка җитди проблемалар килеп чыгарга мөмкин. Хуҗалыкта техниканы әзерләүгә 6 көн элек кирешкәннәр. Хәзер механизаторлар басуларны тырмалау өчен техника җыя. Кар өрүгә бу агрегатлар басуга чыгачак. Параллель рәвештә чәчү һәм урып җыю техникасын, шулай ук сиптерgiчләрне ремонтлау тәмамланып килә. Менә беренчедән тотындык себеркләрне төзү, барысы катнашачак. 10 агрегат себерке бу отделение, 10 себерке агрегаты себерүдә. Аннан соң инде 5 агрегат культивация и 5 агрегат булачак чәчүдә. Бу чәчү комплексы һәм инде тракторлар белән чәчү агрегатлары. Аннан соң каток агрегат булачак каток. Басуларда кар эреп бетүгә беренче тырмалау агрегатлары эшкә керешәчәк. Узган ел бу эш 1 апрельдә старт алган иде. Аграрчылар язгы кыр эшләрен узган елдагыдан да сынга калмыйча башларга өметләнә. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда кулланучылар хукукларын яклау мәсьәләләре буенча кайнар линия эшли башлады. Белгечләргә 20 мартка кадәр мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шалтыратулар экранда күрсәтелгән телефон буенча иртәнге сәгать 10ннан кичке 4кә кадәр кабул ителә. Моннан тыш республика халкы республиканың гигиена һәм эпидемиология үзәгенә дә шалтырата ала. Телефон шулай ук экранда күрсәтелгән. Казанның күп профилы 187 лицейында, башкала шәһәре мәктәпләрендә төрле фәннәр буенча белем бирүче укытучылар арасында тел сагында ир-егетләр дип исемләнгән педагогик уен булып узды. Быел ул 5нче тапкыр оештырылды. Тулырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов язмасында. Конкурста бары тик Казан мәктәпләрендә дәрес бирүче ир-егет укытучылар гына катнашты. Барысы 4 команда. Вахитов һәм Идел буе районыннан Казан егетләре, Киров һәм Мәскәү районыннан татар бөркетләре, Калканнар командасы авиатүзелеш һәм Яңа Савин районын тәкъдим итте. Совет районыннан Җилкәннәр командасы чыгыш ясады. Бик зур рәхмәт безнең күп профильле лицейда шундый матур, шундый кирәкле бәйрәмнәр үткәргән өчен. Бөтен участникларга, бөтен ир-егетләребезгә без телибез беренче урыннар и иң зур кайфләре булсын инде. Хөкемдарлар 5 номинациядә кеш сынашуга бәя бирергә тиешләр. Беренче этап таныштыру, икенчесе командалар белән чыгыш ясау, өченчесе капитаннар ярышы, дүртенчесе теле барның иле бар исеме астындагы чыгышлар. Соңгысы ирекле темага татар драма әсәрләреннән сәхнәләштерелгән эзек күрсәтүне үз эшенә ала. Конкурс ел санин да булса күренекле датага багышлана. Менә узган ел без бөек җиңүнең 75 елына багышлан идек. Быел инде туган телләр елы, халыклар бердәмлеге елы бит менә шушы күренекле датага шулай без аны багышладык. Ләкин аның конкурсның төп нигезе булып тора тел, туган телләрне саклау, татар телебезне саклау, үстерү буенча юнәлтелгән. Әлбәттә, егетләребез ел саен бик теләп катнашалар. Хәтта менә быел да әйттеләр әле, безнең инде киләсе елга командалар әзер дип. Чөнки алар аңар яратып карыйлар. Безнең инде максатыбыз да шул, чөнки һәрбер конкурс инде ул ярышу бит. Әгәр дә сөйнеп кайтып китәләр икән, канәгать икән, димәк ул безнең максатыбызга без ирештек дигән сүз.
Моның максаты бик зур. Без бит әйтәбез инде, татарлар милли мәгарифкә ия булган халык дибез. Һәм менә бу егетләр катнашкан, алар төрле предмет укыта торган укытучылар, татар телендә предметларны татар телендә укыта ала торган егетләр алар. Ягъни милли мәгарифнең үсешенә татар теле әдәбияты укытугана түгел, бәлки фәннәрне татар телендә укытуга үз өлешләрен куя торган һәм бу өлкәдә чынлап та уңышларга ирешеп була икәнлекне күрсәтә торган егетләр. Шуның белән бик мөһим конкурс. Укытучы һәр яклап та уңган булган булырга тиеш һәм әлеге чара нәкъ шуны раслады да. Һәрберсе тырышты, җырладылар, биеделәр, уйнадылар, биремнәрне җиренә җиткереп башкардылар. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Наилә Нәҗипова, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Татарстанның халык язучысы Мөхәммәд Мәһдиевнең без 41 ел балалары дип исемләнгән беренче повесте 1968 елны дөнья күрде. Укучылар һәм әдәби тәнкыйть тарафыннан татар прозасында яңалык итеп кабул ителгән әсәр буенча кино да төшерелә. Тулырак мәгълүмат Орчадан хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова репортажында. Biz бүгенге Бершәк авылында инде артқы фонга карасагыз, монда инде съемкалар бара. Мөхәммәд Мәгъдиевнең без 41 ел балалары әсәре буенча инде кино төшереләчәк һәм сез инде тиздән карый алачаксыз. Камера мотор. Әлеге сүзләрне кино төшергән вакытта бик еш ишетеп була. Режиссер, актерлар, операторлар съемка процессына әзерләнә. Беренче сәхнәдә балаларның училищедан игә кайтканнарын, география укытучысының өенә утын ташыганнарын төшерелде. Съемка барысы 28 көнгә сузылачак. Март аенда 2 һәм калганы җәй көне төшерелә. Сценарийның авторы Әлфирә Мәгъдиева, режиссеры Әмир Галиаскаров, продюсеры Миләүшә Айтуганова. Сугыш вакытында училищеда яки ниндидер институтта укыган балаларны әле бернинди кинода күрсәткәне юк. Традиция буенча оештыручылар беренче кадр төшергәч тәлинкә ватты. Съемкада барысы 20 кеше катнаша. 4 актер 16 яшьлек студентлар Мөхәммәд Мәгъдиев ролен Кәриев театры актеры Булат Гытауллин башкара, Әркәшә ролен Рәис Әхмәт Закиров уйный. Роль миңа бик килешә, чөнки мин гел аш, ул елларда да аш әркәше булган, гел ашарга, анда ул елларда бит инде ашарга бик сирәк булган. Шунлык белән мин бу рольгә бик туры киләм. Менә сөенечле хәбәр. Миңа ипи бирделәр. Шушындай классигыбызның Мөхәммәд абыйның әсәрендә үземдә катнашам. Ул укыган училищеда мин училищеның директор ролен уйныйм. Менә бу 41 ел балалары әсәре буенча төшерелгән бу фильм безнең 41 ел балалары, безнең әти-әниләре, безнең балачагы. Шуңа күрә кичкенә генә роль булса да, бик зур җаваплылык таләп итә торган роль. Кастинг 2 турда узган. Икенче турга үткәннәр без 41 ел балалары повестінің үзеген яттан сөйләп күрсәткән. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия тарафыннан гамәлгә куелган Милли мультфест республика балалар кинофестиваленең 4нче зона туры узды. Моңа кадәр зональ турлар Буа, Зәй, Актанышта булды. Теманың дәвамы алдагы язмада. 1, 2, 3 башлады! Казанның Мир кинотеатрында конкурс финалына чыккан 14 анимацион фильм, 6 кыска метражлы фильм, 7 компьютер уены жюри хөкеменә тәкъдим ителде. Кинофестивальнең төп максаты татар телен саклау, анимацион кыска метражлы уен фильмнары һәм компьютер уеннары ярдәмендә балаларның рухи, интеллектуаль һәм иҗади өлкәсен баетуга ярдәм итү. Безнең бүген зональ этапларының финалы. Гомумән безнең республика бик шундай җиң сызганып, матур итеп тырышып, шундай матур иҗат җимешләре безгә тәкъдим итте. Шундай сөенечле. Гомумән республикада бу инде мондый пластны күтәрү үзенә күрә бер зур вакыйга. Һәм минем бик зур теләгем бу дәвамлы булсын. Ел саен уздырыла торган матур конкурс фестиваль булырга тиеш. Һәм менә шушы максатны без бүгенге көндә тормышка ашырабыз. Бигрәк тә инде балалар шундай теләп эшләгәч, әлбәттә бу эшне туктатырга кирәк. Казан арты Орча төбәге укучылары төрле ил күләм халыкара фестивальләрдә катнашырга өлгергәннәр инде. Бу юлы алар Туфан Миңнуллин истәлекләренә багышланган Нәсел җибе фильмын тәкъдим итте.
Соңғы арада біз шулай ук кино юнәлешендә дә үзебезне сынарга булдык. Һәм инде берничә ел рәттән без киноларда төшерәбез. Бу инде Туфан Миннуллинның китапларындагы хатирәләренә нигезләнгән фильм. Һәм инде анда Туфан Миннуллинның бала чагы исендә калган хатирәләре чыгыла. Питрештен 6 һәм 3 сыйныф укучылары «Эт белән песи» исемле мультфильм төшергән. Шул мультфильм азагында алар уже дуслаштылар. Шулай ук сугыш чоры тематикасы да читтә калмаган. Шәҗәрә төзи башлаган идек без. Бабайлары белән кызыксынып киттеләр алар. Шулай Бөек Ватан сугышының чорын да без җанландырдык. Биектау укучылары әзерләгән «Эш беткәч уйнарга ярый» анимацион фильмы бүгенге көнгә бик актуаль. Бу түгәрәктә пластилиннан мультфильмнар эшлибез. Үзебезнең мультфильмнарны башлангыч сыйныфларга, бакча балаларына күрсәтәбез. Балалар бик теләп йөриләр. Балалар көннәр буе телефонда утыралар. Эшләрен әзерләргә алар кич белән генә тотыналар. Габдулла Тукайның бу шигырендә бала бит инде иң беренче дәресен әзерли. Эш беткәч кенә дәресен әзерләп, тамам иткәч кенә уйнарга урамга чыга. Лауреатлыкка дәгъва кылучылар исемлеге 1 апрельдә Татар кино сайтында урын ала. Шулай ук барлык хезмәтләр белән әлеге сайттан танышырга, компьютер уеннарында кулланырга мөмкин. Без гаиләдә 3 бала, өчебезнең дә иң яратып уйный торган ул пазл уены. Минем кичкенәдән үк яратам инде пазлны. Һәм шуның өчен бу уенны пазлга багыштырасым килде. Бик зур кызыксыну уятты. Күп балалар анимация белән һәм компьютер уеннары белән шөгыльләнә. Һәм әгәр кызыксыну бар икән, димәк, анда районнарда үзләре дә уйлайлар, без дә инде ярдәм итәрбез дип. Кинофестивальнең ябылу һәм лауреатларны бүләкләү тантанасы 23 апрельдә филармониядә уза. 1 урынга 100 000 сум, 2 урынга 70 000, 3 урынга 50 000 сум акчалата бүләк каралган. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Шулпан Әмери бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.